Бәхетле, тату тормыш Күрделәр бит инде. Эх, Василий. Ни куркасың, курыкма. Хәзер сиңа тияргә берәү дә Курыкма, Наталья. Ул сине кыйнамас. Кыйнау да, ярату да аның хәленнән килми. Наташка, син нишләп торасың монда, әрәм тамак? Гайбәт чәчәсеңме? Туганнарыңнан зарланасыңмы? Самавыр куелмаган, өстәл җыештырылмаган. Канатларыңны җәймә, яме! Ул сезгә моннан соң хезмәтче түгел. Наташ, килә. Бер кая да бармыйсың, бер нәрсә дә эшләмисең, аңладыңмы? Син боерык бирмә. Иртә әле. Җитәр сезгә. Кешене күп мыскыл иттегез. Хәзер ул минеке. Кайчан сатып алдың, а? Ә? Күпме түләдең? Василий, кит моннан. Кит. Карагыз аны, еларга туры килмәсен үзегезгә. Ай, куркытты. Ай, курка. Василий дим, кит моннан. Күрмисеңме? Юри котырта, юри ярсыта. Василий. Ялганлыйсың. Син теләгән эш барып чыкмас. Мин теләмәгән эш тә барып чыкмас, Вася. Карарбыз. Туеңны күрсәтермен әле мин сиңа. Нәрсә, картлач? Бер нәрсә дә юк, картлач. Китәсең икән дип ишеттем. Вакыт инде. Ә кая? Күз кая төшсә, шунда. Сукбайлыкка димәк. Бер урында гына төпләнеп яшәү кыен нәрсә күрәмсең үзеңә. Бер урында ятса, таш та мүкләнә диләр бит. Таш, таш инде ул. Ә кеше бер урында гына яшәргә тиеш. Һәрбер кешенең билгеле бер үз урыны булырга тиеш. Җир йөзендә киләп сарып йөрергә ярамый. Ә берәүгә һәр җирдә дә үз урыны табылса? Димәк, ул сукбай. Файдасыз кеше. Кеше хезмәт итәргә, файда китерергә тиеш. Шулаймыни? Әйе. Ә башкача ничек? Ә кем соң ул мосафир? Ул башкаларга һич кенә дә охшамаган бер сәер гаҗәп зат. Ул гадел тормыш белән яшәргә, кешеләр күзенә чалынмый гына, урманнарда, тын караңгы почмакларда гына яшәргә тиеш. Ул берәүгә дә комачауламагызга, берәүгә дә бәйләнмәскә, әйе, синең, минем һәм башкаларның гөнаһларны ярлыкауны сорап, дога кылып торырга тиеш. Мосафир! Соң син нинди мосафир инде? Паспортың юк. Яхшы кешенең паспорты бар. Бөтен яхшы кешеләрнең паспорты бар. Ә синеке юк. Бар кешеләр, бар адәмнәр. Син акыл сатма, табышмак әйтеп торма. Кешеләр, адәмнәр. Ә нәрсә соң ул? Моның нәрсәсе табышмак булсын инде? Мин чәчәр өчен начар җирдә була, уңдырышлы җирдә була. Соңгысына ни чәчсәң дә шаулап үсә димәкчеем шул гына. Я, монысы ни өчен әйттең инде? Менә мисал өчен сине алыйк. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә үзе сиңа, Михайло, кеше бул, дип әйтсә дә, моннан бер мәгънә дә чыкмас иде. Син ничек бар, шулай булып калырсың да. Эй, син! Беләсеңме? Минем хатынның абыйсы полицейский бит. Әгәр дә мин... Михаил Иванович, әйдә чәй эчәргә. Эй, син! Бүгеннән үк фатирда эзең дә булмасын. Әй, Аллаһ, моннан карт телең бик озын синең. Кем белә, бәлки син берәр качкындыр. Бүген үк. Моннан табаныңны ялтыраткан бул. Юкса кара. Нәрсә, абыеңны чакырырсыңмы? Чакырсың, качкын тоттым диген. Бәлки абыеңа бер бүләк бирерләр, өч тиенлек. Нәрсә саталар монда? Өч тиенгә нәрсә бирәләр? Мине сатабыз дип янап маташалар. Караны картлач, болар бер тиенгә дә сатарлар. Әй син! Мич астындагы бичура! Акыл! Шулаймы? Әйдә, дөньяда никадәр шикле кешеләр һәм төрле жуликлар бар, әйдә. Ашларыгыз тәмле булсын. Телеңне тый, чебен гөмбәсе. Кат айттың. Бар инде! Бүген төнне мин моннан китәм. Шулай яхшырак булыр. Вакытында китә белергә дә кирәк. Дөрес әйтәсең. Ә мин аны гына беләм. Бәлки мин вакытында китә белүем аркасында заманында каторгадан да котылганмындыр. Ничек? Ай. Эш менә ничек булды. Минем хатын бер мастер белән чуала башлады. Мастеры булган кеше иде. Ул төрле буяулар ярдәмендә эт тиресен енот мехына, мәченекен күңгерәнекенә һәм башка шундый төрле мехларга әйләндерә торган иде. Менә хатын шуның белән чуала башлады бит. Тора-бара болар бер-берсенә шул кадәр якынайдылар ки, мин фәкыйрегезне агулап, я булмаса башка шундый бер юл белән теге дөньяга озатырга күп сорап тормас дәрәҗәгә килделәр болар. Мин хатынны кыйнап карадым. Ахырда мастер үземне тотып кыйнады. Сугыш чукмар иде ул. Берсендә яртылы сакалымны йолкып алды, аннан бер кабыргамны сындырды. Шуннан мин дә кызып киттем. Хатынны тончыктырырга дигән карарга килдем. Бу турыда бик озак уйлап йөрдем. Ләкин ахырда вакытында акылыма килеп китеп бардым. Дөрес әйткәнсең. Этләрдән енот ясап тик ятсыннар шунда үзләре. Ләкин мастерский хатын исемендә иде. Нәтиҗәдә менә мин бер тиенсез буш кул белән калдым. Эй, аннары ул мин мастерскийны мин барыбер эчеп бетергән булыр идем. Ничек? Шулай. Бер эчә башласам тиз генә туктый алмыйм бит мин. Туктый алмыйсың? Бөтен нәрсәмне эчеп бетерәм, бер тирем генә кала. Аннан ялкау да бит мин. Эш дигәнне бик үк өнә бетермим. Безнекеләр кайтып килә. Шулар, шулар тавышы. Бабай! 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 Әйт әле үзенә! Син үзең ялган сөйлисең диген, бабай. Бабай, мин анда барам, мин барам. Бабай, мин бит бүген эшләдем. Эшләдем, менә урам себердем, урам себердем, бабай. Ә үзем аек, менә, менә ул. Ничек булды ул? Менә ул, менә, менә 15 тиенлек бабакай, менә. Эшләдем мин, бабай. Мәгънәсезлек бит бу! Ирлим. Син аны юлдан яздырасың, кара әле. Алланың кошка тәкәсе. Я, әйдә, инде миңа да әйт, алда мине ниләр көтә? Барысы да бетмәгән әле, бабай. Беләсеңме соң син? Дөньяда бит ул миннән дә акыллырак шулерлар бар. Менә, кара, ялт ничек ялтыратып чистарттылар, күрдеңме? Кызык кеше син, Константин. Сөйкемле кеше. Кая бурычыңны бир әйдә. Әһә, юк инде. Бурычыңны бир дип ала беләсең, бирә белмисең. Наташа тавышымы син? Кара әле. Василийны Башымны чакыр. чакыр. Ай, Кара әле, егетләр. Василийны. Бу вакытта бик еш кыйный башладылар әле үзен. әйдә, киттек кортлар. Шаһит булырсың, әйдә. Мин нинди шаһит инде. Әйдә, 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 Наташаны Әй. кыйныйлар. Нәрсә булды? Менә нәрсә булды, үтермичә йокламыйлар иде, каян белим? Кемдәме? Иртә туса. Бара, бара. Гаделлек белән яшә. Мин нинди шаһит инде. Мин аның атасын җибәр! Әйдә! менәргә кирәк. Мулла әфәнде! Василий! Ал мине! Җирлә мине! Үлгән! Үтергәннәр! Вася, карт бит түгел, тончыккан. Бар, чакыр, больницага илтергә кирәк, бар. Акчасын түләрмен, булды. Әйтәм, картны кемдер үтергән ди. Эй, башсыз әйттем мин сиңа, бәйләнмә. Бәйләнмә шулар белән, Вася. Башсыз нәрсә. Әле, тотыгыз, тот. Карт. Я, күңелең булдымы инде? Ә бәлки сине дә. Тотыгыз! Вася! Курыкма, Вася! Сугышкан чакта үтерүче кенә ул. Ул артык кыйммәт тормый. Соң мин дә картка бер икене манчыдам. Күп кирәк бер инде. Васька мине шаһит итеп чакыр. Миңа акланып маташу кирәк түгел. Миңа Василийсын төп башына утыртырга кирәк. Шулай итәчәкмен дә. Вася, тынычлан, Вася. Ул менә үзе килә. Ирен үтергә. Ирен үтертергә ул мине үзе кыдыртты. Үзе кыдыртты. Вася! Вася! Шулаймы, Тынычлан, Василий? Вася! Эй, мәрхәмәтле кешеләр! Алар икесе бер яклы! Апам белән Васька икесе бер яклы! Алар барысын да алдан күреп эш иткәннәр! Шулаймы, Василий? Син миңа бая барысын да апам ишетеп торсын өчен юри сөйләдеңме? Эй, кешеләр! Ул аның сөяркәсе! Сез аның шулай икәнен үзегез дә беләсез! Ул үзе ирен үтерергә котырткан! Ир аларга комачаулый иде! Мин дә комачауладым! Менә шуңа күрә алар мине имгәтеп ташладылар! Ялган! Ялган сөйлим, Васька! Васька үтерде! Вася, биреш! Болар синең башыңа җитәчәк. Каһәр төшсен! Сез икегез дә! Син нәрсә мине дә аның белән бер як дип уйлыйсың әллә? Соң валлахи, Наташа, син әзрәк уйлап сөйлә. Алар икесе бергә үтерде! Полиция! Тыңла! Апам үзенең сөяркәсен өйрәтеп, котыртып, менә ул кабахәт! Тотыгыз аларны! Хөкем итегез! Мине дә төрмәгә илтегез! Алла хакы өчен! Мине дә төрмәгә илтегез! Мине дә төрмәгә илтегез! Ай, ул шушы мәхшәр вакытында юкка чыкты да инде. Полиция күзеннән суга төшкән таш сыман юк булды. Гөнаһлы бәндәләр, чиста күңелле кешеләр күзеннән гел шулай юк була ул. Әйбәт. Әйбәт карт иде ул. Сез. Сез бит кеше түгел. Сез күгәргән калай кисәкләре. Дөрес. Нәрсә? Карт әйбәт иде ди. Аның күңелендә законы бар иде. Ә күңелендә законы булган кеше, ул әйбәт кеше. Ә инде законын югалткан кеше ул беткән кеше. Син, син нинди законнар турында сөйлисең ул, князь? Шундый, төрлесе. Нинди икәнен үзең беләсең. Шуннан! Кешене рәнҗетмә. Менә ул закон. Коръәндә кешенең законы Коръән булырга тиеш диелгән. Кешенең, кешенең җаны Коръән булырга тиеш. Ә князь дөрес әйтә, закон буенча яшәргә кирәк. Яшәсен! Әйе, әйе, яшәп кара! Мөхәммәд пәйгамбәр Коръәнне бирде. Һәм менә сезгә закон. Менә монда язылганча эшлә диде. Соңыннан, соңыннан шундый вакыты килер. Коръән генә җитми башлар. Аннан инде замана үзенең икенче законнарын тудырыр. Һәр чорның үз законы аның. өчен дип мин монда сезнең белән яшим соң әнә? Китәм. Кая булса да лагам мин моннан. Җир читенә булса да китәм. Башмакларсыз гынамы, леди? Әйе. Ялан тәпи китәм. Дүрт аяклап үрмәләрмен. Дүрт аяклап! Менә бу, менә бу кызык күренеш булыр иде, леди. Әйе. Үрмәләрмен дә. Тик синең котсыз чыраеңны гына башка күрергә язмасын иде. Ах! Барысыннан да тәмам гарык булдым. Бөтен тормыш, бөтен кешеләр туйдырды. Китәсе булсаң, актерны да үзең белән ал. Ул да шунда барырга җыена. Аңа дөнья читеннән нибары ике генә чакрым ераклыкта урнашкан Арганоннар дәвалый торган җир барлыгы мәгълүм булган. Организмнар өчен диген. Туган. Әйе, әйе. Алкоголь белән агуланган Арганоннар өчен. Әйе. Менә күрсез. Ул барыбер китәчәк. Кем? Кем? Кем соң? Мерси! Ничек әле теге Алика яучысы, ничек әле теге драмалар, трагедияләрнең музасы, ничек әле кем әле ул, ә? Муза. Муза, Муза. Лакеза, Гера, Афродита, Антропа. Һәй, шайтан белсен үзләрен. Барысына да теге картлаш кына котырттың, аңлыйсыңмы, барон? Картлаш ахмак ул. Томаналар. Кыргыйлар. Мельпомена. О, точно. Мельпомена. Менә күрерсез. Барыбер ул китәчәк. Ул үзенә юл таба. Юк. Кайда юк? Берни дә юкмы, әфәндем? Берни дә юк. Ошбу чокыр миңа кабер булыр. Көчсез, зәгыйфь хәлдә үлеп барам. Ни өчен? Ни өчен яшисез сез? Ни өчен? Эй, син! Дахи җәүһәр бозыклык акырма! Акырам! Кычкыр! Тыңласыннар. Әмма ни мәгънә соң, леди? Алдар үзләрен баран. Кычкырсыннар әйдә, чәнчелеп китсеннәр. Мәгънә бар монда. Карт әйтмешли, комачаулама кешегә. Әнә шул карт чүпрәгенә безнең түбәдәшләрне әчетеп кабартты. Аларны каядыр барырга ымсындырды. Ә үзе юлны өйрәтмәде. Әйттем бит, карт шарлатан ул! Ялган! Үзең син шарлатан. Яп авызыңны! Теге картны әйтәм әле. Дөреслекне яратмый торган иде. Дөреслеккә бик нык каршы чыкты. Шулай кирәк тә ул. Каян килеп монда дөреслек булсын ди. Аңардан башка да суы чыгар хәле юк. Әнә, әнә кенәз. Эштә кулын издергән. Хәзер аны менә кисәп ташларга туры киләчәк. Менә сиңа дөреслек. Җитте! Сез барыгыз да хайваннар! Кортлашка тел тидермәскә күсәкләр! Морон, син барысыннан да начар кеше. Син бер нәрсә дә белмисең. Сен дә ялган сөйлисең. Карт шарлатан түгел. Ә нәрсә соң ул дөреслек? Кеше! Менә нәрсә ул дөреслек. Ә ул аны яхшы аңлый иде. Ә сез? Сез юк. Чөнки сез менә кирпеч кебек, менә тупас. Әйе. Мин картлашны бик яхшы аңлыйм. Ул алдый иде. Ләкин бит ул аны сезгә яхшы булсын өчен шулай эшли иде, шайтан алгырлары. Якын кешеләрен кызганудан ялган сөйләүче кешеләр бик күп. Мин моны беләм. Укыганым бар. Алар матур итеп, илһамланып һәм дәртләнеп ялганлыйлар. Бар юату ялганы, бар килештерү ялганы. Ялган ул, эшченең кулын изгән авырлык наклый. Ачтан үлүчеләрне гаепли. Мин ялганның нәрсә икәнен бик яхшы беләм. Кемнең җаны зәгыйфь һәм кем дә кем башкалар сугы белән тыгынып яши, алар өчен әлбәттә ялган кирәк нәрсә. Чөнки ялган ул берәүләргә таяныр, ә икенче берәүләргә ышыкланыр өчен кирәк. Ә кем үз-үзенә хуҗа һәм башкалар өлешенә кул сузмый, соң андый кешегә нәрсәгә ул ялган? Ялган ул коллар һәм хуҗалар дине. Ә дөреслек ирекле кешенең Алласы. Менә! Менә шәп әйтте! Менә мин бу фикер белән килешәм. Карт үзлегеннән чыгып яши ул. Бар нәрсәгә дә үз күзләре белән карый. Бервакыт мин анардан, Бабай, әйт әле, кешеләр ни өчен яши дип сорадым. Барысы да яхшылык өчен яши инде ул акыллым. Шуңа күрә бар кешегә дә хөрмәт белән карый белергә кирәк. Чөнки аның кем икәнлеге, ни өчен туганлыгы, нәрсә эшли алачагы турында беребезгә дә мәгълүм түгел бит. Ә бәлки ул безнең бәхетебез, безгә зур файда китерер өчен тугандыр бу дөньяга. Бигрәк тә балаларны хөрмәт итәргә кирәк. Балаларны, аларга бит иркенлек кирәк. Балаларга яшәргә комачауламагыз. Хөрмәт итегез үзләрен, диде. Бу безнең фамилияне хәтерләтә. Екатерина вакытындагы иске фамилия. Сугышчан дворяннар. Франциядән килгән кешеләр. Хезмәт иткәннәр. Һаман да, һаман да биеклеккә күтәрелгәннәр. Минем бабам Густав де Биль Николай Первый заманында зур урын биләгән. Андагы байлык, андагы байлык! Меңләгән хезмәтчеләр, атлар, аш пешерүчеләр. Ялган! Боларның берсе дә булмаган. Нәрсә? Юк, юк, нәрсә дидең? Берсе дә булмаган. Бер йорты Мәскәүдә, берсе, берсе Петербургта, кареталар, ә? Кареталар, герблы кареталар. Берсе дә булмаган. Дәшмә! Минем бабайның унлап кына лакее булган. Булмаган. Үтерәм! Кареталары булмаган. Ташлалама минем бабам! Бабаң да булмаган. Бер нәрсәң дә булмаган. Сатин! Сатин! Сатин әйтә шул себеркегә! Сатин, син дә миңа ышанмыйсыңмы? Син дә ышанмыйсыңмы? Бар иде шайтан алгыры, бар иде! Бар иде! Йөр инде, бара. Йөр инде, бара. Бар иде! Үкерәсеңме? Үкер! Кешегә ышанмасалар, аның нинди хәлгә төшкәнен аңладыңмы инде? Эх, мин сугыш булыр дип уйлаган идем. Җүләрләр, бу бик тә начар. Мин үземне мыскыл итүгә ирек бирмәм. Минем бит, минем бит дәлилләрем бар. Минем бит, минем бит паспортым бар. Тәтәбат син аларына. Бабаңның кареталары хакында да оныт. Үткән заман каретасына утырып, бер кая да бара алмассың. Ә шулай да, ни хакы бар соң аның? Әйтегезче, ни хакым бар минем, ә? Күрәсең бар. Менә күр әле. Менә аның кай җире синекеннән ким. Элек бабасы белән каретасы түгел, хәтта үзенең әтисе белән әнисе булмаса да. Шайтан айгыры, син акыллы фикерләр йөртә беләсең, ә миндә улай бер юк. Булдыр. Һә, бик файдалы нәрсә. Нәрсә? Син больницага баргалайсың бу? Нәрсәгә? Наташа янына. Исенә төшкән берәүнең. Э, Ул аннан күптән чыкты бит инде. ничек? Шулай чыкты да юк булды. Бер кайда да юк. Димәк, бөтенләй чыккан. Кызык. Беренче булып кайсы кайсының башын ашар икән? Василиса Васьканыкынмы, Васька Василисаныкынмы? А? Юк, Василиса котылу җаен табар. Менә Васьканы каторга сөрерләр. Юк, сугышкан чакта үтергән өчен төрмә генә. Шулаймыни? Кызганыч. Каторга җибәрсәләр, яхшырак булыр иде. Кара әле, сезнең барыгызны да шунда лактырырга иде. Чүп шикелле себереп, барыгызны да шунда бер чокырга түгәргә иде сезнең. Син нәрсә? Кычкыра башладың мәллә? Тупаслыгын өчен хәл колак төбеңә берне менеп төшәрмен. Сугып кына кара. Карармын да су. Комачаулама кешегә. Менә әле. Теге карт тәки минем баштан чыкмый бит, ә. Кешене рәнҗетмә. Әгәр дә менә мине кайчан да булса бар гомеремә җитәрлек итеп рәнҗеткән булсалар, ул чагында нишләргә? Гафу итәргәме? Бер кайчан да, бер кемне дә. Менә син! Менә син бит миңа тиң түгел. Җирәнгеч кеше бит син. Тфу! Мескен, син үзең алма эчендәге корт шикелле минем хисапка яшисең бит. Алма, алма эчендәге корт. Авызыгызны ерасыз, ә? Авызыгызны ерасыз! Ялган! Ялган! Көлке! Көлке түгел бит сезгә! Кулымнан килсә, кулымнан килсә, мин аларны, мин аларны менә шулай итеп. Нигә инде табак савып батырмадың? Сатиле, Сатил, рөхсәт итегез, мин аны хәзер акылга утыртачакмын. Мин аны хәзер. Анан! Син кемне куркытмакчы буласың ул, ә? Әйе. Сиңа әйт ичмаса, мәшниде! Бүреләр сез. Ач бүреләр. Кадалып китсәгез ярар иде. Урыс хатыннары шундый усал инде ул. Кирәгеннән артык кыю. Ә татар хатын-кызлары андый түгел. Алар законны белә. Муен тамырына утыртырга кирәк үзен. Мә, эш әйдә. Рәхмәт. Болай да йокларга вакыт җитә. Безгә ияләшеп киләсеңме инде? Зарары юк. Кая да кеше бит. Беренче карашка гына күрмисең. Ә карагач күрәсең, беләсең, кайда да кешеләр. Шул, шул, җәйдә. Сатил, Сатил килә монда, кил әле. Кара итеңне. Комачаулама! Әйбәт егет ул. Мару, мин бүген бик тә әйбәт әле. Ни өчен шулай шайтан белсен? Син, син исерек вакытта әйбәт тә, юмарт та. Исерек чакта миңа бар нәрсә дә ошый ул, туган. Ул намаз укыймы? Бик әйбәт. Кешенең аны ышанырга да, ышанмаска да хакы бар. Кеше ирекле. Барысы өчен дә ул үзе түли. Ярату, яратмау, акыл, мәхәббәт барысы өчен дә үзе түли. Әнә шуңа да инде ул ирекле кеше. Бара. Ә нәрсә ул дөреслек? Нәрсә? Кеше! Менә нәрсә ул дөреслек. Ә нәрсә ул кеше? Нәрсә? Ул бит син дә, мин дә, алар да түгел. Юк. Ул син. Мин, алар, Наполеон, Мөхәммәд! Хәсән, укы, Хәсән, укы. Болар барысы бергә булганда. Кеше? Барон! Бу бит искиткеч! Бөтен башланулар, төгәлләнүләр шунда. Һәммәсе дә кешедә. Бары кеше генә бар. Ә калганы барысы да аның акыл белән кул хезмәте җимеше. Кеше. Бу бит искиткеч. Бу бит горур яңгырай. Кеше! Хәсән! Укы, Хәсән, укы. Барон, комачаулама кешегә. Кешегә бит аңа комачауларга. Аны кимсетергә түгел, юк. Хөрмәт итәргә кирәк. Әйдә, кеше өчен берәрне тотып куябыз, әйдә. Үзеңне кеше итеп тоялу яхшы нәрсә ул, туган. Мин шуллер, карак, кеше үтерүче. Мин урамнан узганда, кешеләр миңа жуликка караган кебек карыйлар, читкә тайпыналар һәм артыннан адәм актыгы, хәшәрәт, эшлә дип кычкыралар. Эшләргә. Нәрсә өчен? Тагыннар өченме? Мин бит үз бүксәләрен кирәгеннән артык кайгыртып караучыларга һәрвакыт җирәнеп карадым. Эш бит анда түгел, барон. Эш бит анда түгел. Кеше бит аннан югарырак. Кеше бүксә тутырудан өстенрәк ул, туган. Бу Мәскәүдә икән. Кая китеп улакты икән, барып эзләп кайтыйм. Барып эзләп кайтыйм. Әсән! Үгәсән. Князь. Татарин. Минем өчен дога кыл. Үзең кыл. Актер. Кеше. Киттем. Эй, Сикамбыр, кая киттең? Беләсеңме син син? Дөя ул ишәк сымаграк бер хайван. Кит юлыннан. Колаклары югары кешеләр белән ишетә ул, понимаешь? Кит юлыннан. Син дөя турында. Эй! Ул җигеп йөри торган хайван. Колаклары юк. Әйдәгез! Ул Каракчы. Кит юлыннан. Борын тишеге белән О, ишетә. Сәтен! Борын тишеге белән ишетә ул. Мин бит сине бөтен трактир кабаклары буйлап эзләп йөрдем. Алар ап кулын буш түгел, ал. Ә син моны башта өстәлгә куй, аннары кулың бушар бар. Карале! Абрам, күрдеңме? Башлы кеше кулны бушатты, мин өстәлгә куйдым. Менә. Жуликлар алар башлы була. Аларга шунсыз ярамый. Аңладыңмы? Улым. Акыллы кеше ахмак булса да яхшы. Ә начар кеше һичшиксез акыллы булырга тиеш. Аңладыңмы? Ә менә дөя мәсьәләсенә килгәндә син бер нәрсә дә белмисең. Нишләре син үзең дөя? Эй! Кем бар анда? Чыгыгыз әйдә! Арак эчәбез! Бар булганыңны кайчан эчеп бетерәсең инде, карачка? Бетә инде, бетә. Бу юлы капиталны бик аз туплаганмын. Эй, эй! Актер! Кая минем дустым? Актер, кая син? Ул чыгып китте, юк! Ә син күркә ахына! Әйе, тор әйдә! Төш! Бир әле, Абрам, бир әле, бир әле! Мә! Эч! Тот! Эч! Күңелеңне күтәр әйдә! Эй! Эй, дуслар! Әгәр мин бер бай кеше булсам, мин сезгә бушка ашатып эчертә торган трактир салдырыр идем, әйе. Музыкантлары, җырчы хорлары белән. Эй, син! Хәерче кеше, кил, кер. Кер әйдә, утыр, аша, эч дияр идем мин. Әйе. Ул вакытта, дустым, мин сиңа капиталымның яртысын бөтенләйгә бирер идем. Белдеңме син? Ә менә син барысын да хәзер бир миңа. Барысын да. Барысын да. Хәзер үк. Хәзер үк. Ал. Мә ал. Ал мә. Менә. Менә сиңа. Менә сиңа. 5 тиен. Менә 2 тиен. Ал. Ал барысын да ал. Барысын да ал. Ярый. Барысын да сиңа. Карт уйнармын мин аларга. Әйдә. Әле тукта, акча Әйдә, бик җырлыйбыз, саклап әйдә. бирелде. Әле. Бир әле монда, бир әле монда, бир әле. Әле. Әй, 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 әй. Әйдә. Безгә шаһитлар кирәкми. Әйдә. Әй, кил дустым. Düye. Татаринмы син? Татаринмы? Э. Татарин! Әсән! Әйдә, әйдә тор. Арак эчәбез. Әсән! Аннары җырлыйбыз. Әйдә, тор әйдә. Җырлыйбыз, Әсән. Төн бит инде йокларга вакыт. Җырны көндез җырлыйлар аны. Зарар юк кенә, кил әле монда. Ничек зарар юк, тавыш булыр. Җыр җырлаганда тавыш була ул. Зарар юк иде. Кыл әле. Ни хәлләрең бар? Кулың ни хәл? Кисмәделәрме әле? Нигә? Көтәбез әле, бәлки әле кисәргә дә туры килмәс. Кул бит ул тимердән ясалмаган. Дөрес. Кисүе озак эш түгел аны. Дөрес, туган, дөрес. Безнең агай-эне кулы һәм менә җилкәсе белән бәһаләнә. Әгәр дә кешенең кулы юк икән, димәк ул үзе дә юк. Әйе, хәзер сиңа бер генә юл кала. Арак эчәргә. Әйдә. Киләсән. Тор әйдә. Тор әйдә. Эчәбез. Аннары төне буе җырлыйбыз. Давай. Ай, сөекле күршекәйләре. Эй, давай. Тыштасың, тышта. Үзе салкын, үзе пычрак. О! Әйе. Квасля кайткан. Минем сөекле. Кеше. Мондамы? Авраам! Син, син шулай. Мен! Ай, Yusuf. Шлеш, ал. Тагы минем кофтаны кидең, ә? Пычрак бит салкын. Әллә салганда инде. Соң, менә бу, бу, туган көн уяны бу, бу, бу. Килә, Авраам. Азырма, бирәм мин сиңа. Поп, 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 поп. Чак! Квасня. Кияс, чыгара мине. Hey! Нигә шулай әле син аның белән? Башкача булмый, дускай. Сез бит ирләр беләсеңме, авыр холыклы кеше. Ә ирләрнең кулы менә менә шушылай тотарга кирәк. Хөрри кеше булгач, берәр файдасы тимәсме дип, үзем белән торып алган идем. Әнә ул эчә башлаган. Миңа андый кеше кирәк түгел. Әйе, начар ярдәмче сайлагансың син үзеңә. Ә яхшысын кая табыйсың? Кая Кет әле. Кет әле. Менә син бик яхшы да бит. Миңа өйләнмә син. Өйләнгән очракта да бер атнадан соң башымны, аягымны, бөтен эчәкләремә кадәр Картада оттырып бетерер идем. Дөрес әйтәсең, хуҗабикә. Оттырып бетерер идем. Әйдәгез, өстәл утырыгыз. Шәбез! Шәбез дә җырлыйбыз. Әйдә, Татарин. Әйдә, әйдә, мин сиңа барыбер йокларга ирек бирмим. Әйдә, шәбез дә аннары көне буе җырлыйбыз, утар. Әйдә, көлеш, төш. Абра, тор инде. Шайтан да инде син бу. Әйдә сал аракы. Җырлый-җырлый эчәрбез, әҗәл җитсә үләрбез. Китәр. Дусларым. Менә мин эчтем. Һәм минем күңелем күтәренке. Яратам бит мин сезне. Яратам. Әйдә шуның өчен. Әйдә. Сатин. Әйдә. Әйдә. Минем яраткан җырны җырлыйбыз. Кояш бер чыга, бер бата. Төрмәм һаман караңгы. Көннәр, төннәр һәрчак сата. Эй, тәрәзә төбен саклый, Сез минем богауларым. Сез бит тимер сакчылар, Көч юк шул сезне өзәргә. Эй, куллар инде талдылар. Теләсә Эй, сез! Анда! Анда! Нәрсә анда? Анда актер асылынган! Тукта. Эх, дурак! Нинди җырны бозды бит!